2 февральдә Биккол авылында яшәүче кадерле кешебез Гайфуллин Рияз Сәлим улының туган көне оңа 60 яшь. Кадерле тормыш иптәшем әтиебез, сине чын күңелдән олы бәйрәмең белән тәбрик итәбез. Сиңа киләчәктә бәхетле гаилә тормышы, балалар шатлыгы, исәнлекле һәм уңышлы көннәр генә телибез. Шушы матур туган көнеңдә без кадерле кешебез турында бары тик мактаулы сүзләр генә җиткерә алабыз. Әтиебез эш сөючән, таләпчән, дөреслекне яратучы, игелекле, ярдәмчел кеше. Кайсы гына эшкә алынса да яратып, җиренә җиткереп башкара. Һәр кем белән уртак тел табып аралаша ул. Шуңа да барлык туганнары, тирә күршеләр, дуслар аны хөрмәт итә. Кайчан гына нинди генә сорау белән аның янына килгәндә дә, ул олысына да, кечесенә дә һәр вакытта бик теләп ярдәм кулы суза. Кадерле әтиебез, бүгенге түгәрәк матур тормышыбыз синең эш сөючән булуың аркасында. Шушы түгәрәк тормышыбыз кителмәсен иде. Киләчәктә һәр вакыт әниебез белән тигезлектә яшәп, озак еллар безне сөендереп яшәгез. Сез булганда безнең табыннарыбыз мул, дөньябыз түгәрәк, күңелебез тыныч. Чөнки син безнең алтын баганабыз, ышанычлы терәгебез. Тормыш бусагасыннан атлап барганда, авырлыклар килеп чыкканда, без балалар сиңа сыенабыз. Һәр вакыт төпле, акыллы киңәшләрең белән ярдәм кулы сузасың. Бүген без сиңа эшләгән игелекләрең өчен чын күңелдән олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Улдагы тормышыңда исән имин булып, без балаларыңның, оныкларыңның рәхәтен күреп, шатлыкларга сөенеп яшәргә насыйп булсын иде. 60-тамы 60-та, шатлык та күп, сагыш та, туры юлдан тайпылмадың, атламадың ялгыш та. Күпме генә бәхет теләсәк тә, бик аз булыр кебек тоела. Кирәк чакта ярдәм кулы суздың, шәфкатьле син һәрбер кешегә. Шуңа сине бар да яраталар, дус ишләрең йөри кергәләп. Сау-сәламәт булып 90-ны да үткәрергә язсын бергәләп. 60 яшь ул ирләр өчен бары, картлык чорның якты язлары. Әле алда шаулап торган гомер, оныкларның күңел назлары. Рәхмәт сиңа барысы өчен, тәрбиеңә, биргән назыңа. Күңел тынычлыгы юлдаш булсын картлыгыңның якты язында. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Мәнҗия, улың Илназ, киленең Гөлүсә, кызың Миләүшә, оныкларың Илүзә, Сәид һәм Булат. Yıllar ağaçını da, kişi yazmışını da, tuğan günler gile yılda ver. Yılmaymaşı bılay, yılmayale yılmay, güyle aşık yana yılda gel. Dayıdan bulak kırgan kül, şatırlık üstüden güllerine sular gile kırgan kül. Tuğan kül, dayıdan bulak kırgan kül, şatırlık üstüden güllerine sular gile kırgan kül. Kutulap yana, enişe merjane tama, sangi gare kukta yanagan yıldızlar, yanıtı yıldızlarlay, balık haşan şulay, bäxet şatılık jıyıp kırmışta. Tuğan kül,
Değeren bula turgan gün Şatılıp üstüden Güngüllerine Tuzlar gile turgan gün Hatırlamadığı kürkten Bayılmaya sive nurlarım Güzel şaşıklardan İzgi tileklerden Şirdi bağlar gül kırlarım Tuğan gün Değeren bular turgan gün Şarkı üsted günelerine Ruslar gile turgan gün Tuğan gün Değeren bular turgan gün Odalı üsted günelerine Ruslar gile turgan gün Şarkı üsted günelerine Ruslar gile turgan gün Şanlı üstten günelerine Ruslar gile turgan gün